26 декабрьде мен чыкмакчы болам повесткединеге кіртірге керек. Или Мусинны чакырыга, хотя он говорит, уже освобожден ишинен. Или кем шли, пока управляет процессом, дегенде Татфундбанк белән, и алар сессияда халыкка әйтергә тиешләр. Нәрсә көтә бу банкны? Ни өчен бу банк сез дөрес әйтәсез, жаңа ел алдына шундый хәлдә калды. Кеше кинәт кенә чирләми. Кинәт кенә авария булырга мөмкин. Кинәт кенә яңгыр или таш ява. Наверное, банкның кредит ресурсын, аның, как говорится, дебетын, кредитын, аның, как говорится, финансовый ныклыгын кемдер бит тикшергә тиеш. Анда бит алар аудитор фирмасы булгандыр. Вот. Жыллык аудитор фирмасы, ярты аудитор фирмасы, әйтәләрендә бер зур гына организация күпмедер кредит алган да, алар шундый хәлгә калган. Мин ышанмыйм бер качанда бер кредитор күпмедер алып кына банк акчасы калырга тиеш түгел.